Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız koydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gürüf gadetlerimizni saklap kalı için baytak işler başkara. Alar bilen biz sizni de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysınız. Bugünkü çıkarılışta. Çilebi şəhərindəki İsmail Məşidi. Məşidnin ornaşığı da o kişilərə mənə ahiretini xatırlatdı. Yani bizning iki dünya arasında ornaşqan deb aytayıq, şunday bir köpür kibik. Tomski'da ilkə iftarı. Allah Teala bütün roza tutkan kişilerin rozalarını kabul kılsın. Esenlik, sağlık, salamatlık, hayırlı olgun versin. Allah Teala kelesi yılda Ramazan tağında karşılaşmamıza nasip kılsın. Tatar tili okutuşusu Meryem Arslanovanın dəris mizgilləri. Ben münavandemler konkurslarda bulup kaytsam, kollegalarının işlerini görüp kaytsam, özümün işimini ko'rsatsam, menga bir 5 yıllarga kuvvetlenip işlerge hal keşkire. Timen şəhərində Tatar tili okutuşusu Xalidə Kiramova. Yolumda gel yaxşı örnek alırlıq okutucular buldu. Uzgan qasır axırında ildə İslamның yanadan tırgızılığı başlanğaç, Müslümanlar ortak iyilikli işə birləşib, məşidlər tüzüge kirişdilər. İsmail Məşidi anışılayıq Qızıl Məşid dipte atılar, Künyak Uralda Ulçırda tüzülgən qibadətxanalarının birisi. 25 yıl içinde şəhərdə көрнекле ruhi obyektlarının birisine uğrilgan bu məhəllə Şiləbidə ikincisi. Birincisi, bir qasırdan artıq ilk tüzülgən Cəmih Aq Məşid. Ondan ayırmalı bularaq İsmail Məşidinin tarixi əlbəttə yaş, əmmə bay həm qızıqlı. Tulraq Güldər Hafizov yazmasında. Məşid bizning tarixi İsmail babaydan başlanır. Ana ol mında anın qəbri, anın ismi bilen atalgan. Məşidi biz İsmail babay öz vaxtında mında mına bu Şiləbidə Tatarlar arasında bir şunday aktif, Tatarlar üçün qayğıra turgan kişi bulgan indi o. İsmail Mahmudov әти әнисе белән узган гасырның 30-нчы еллар башында репрессияләнеп, Көньяк Уралга Татарстанның Буа районы Сөйіндік авылынан сөрелгән. Бөек Ватан сугышында катнашкан. Менә бу бурынгы мусульман зираты. Монда күп кенә шундай күренекле шәхесләр җирләнгән. Бу мусульман зираты 1936 елда барлыкка килгән. 70-нче елларда ул ябыла. Хәзерге менә шул мәчет урынында булган элек bir yurt turgan indi. Анда безнең бабайлар кирәк яраклы әйберләрен саклаганнар. Ахират йортына дип шул мәетләрне юып, анда җирләп, анда шул каберне монда тәртиптә тотканнар инде. Bir вакыт билгесез кемнәрдер инде аны шул йортны яндырганнар. İsmail бабай бик күңеленә авыр итеп борчылган инде һәм улына Габделахәткә әйткән. Последние дни своей жизни он попросил меня, значит, покрыть его на этом кладбище и построить мечеть у входа на кладбище. Бу 1997 елда мәчет ачылу тантанасыннан видео кадрлар. Ул кыска вакыт içinde 1 елда төзелгән. Шиләбедә тагын бер гыйбадәтханәнең сафка кирүенә сөенеп, Габделахәт Махмутов бу эштә ярдәм итүчеләрнең исемнәрен атый. Вот они, помощники, все здесь. Я хотел бы сейчас назвать, имею такую возможность, значит, несколько фамилий моих таких основных помощников. Это Сафин Хамис, Кабулов Хаид, Гатаулин Рамиль, Сафаров Рамазан, Исрафилов Рамиль, Хусаинов, братья Хусаинов, это Раскат, Аскат и Рашид. Кичкенә генә иттереп, менә шу мәчет салып, монда йөргән шу якын тирәдә монда татар башкорт бабайлар, уллар яши, инде поселок булган инде. Шу 20-30 бабай йөрсә, бик яхшы булыр, хәбәргә килеп дуа кылып йөрерләр дип, шу мәчетне салып, әтисенең исеме белән Исмәгыйль дип атаган инде. Әгәр ул вакытта 25 ел элек монда намаз укучылар саны 30 кешедән артмаган булса, хәзер җомгада мәчет территориясендә алма төшәр урын юк. Мәчет белән бергә мәдрәсә бинасы да төзелә. Ширек гасыры эчендә бу диярларда ничә кеше дин нигезләрен өйрәнгән. Бүгенге көндә биредә 150дән артык шәкерт белем ала. 7 укытучы аларга дини дәресләр бирә. Ел сайын ислам дине белән кызыксынучы яшьләр арта дип сөенә мөгаллимнәр. Алла
Алла Тәгаләнең вакыты җиткән, без шуңа китердем монда мәчеткә безне. Шулай дип уйлыйм инде, безгә пәйгамбәрләр бит акча калдырмаганнар, мирас калдырган гыйлем алырга. Без гыйлем алырга килдек, иншаллах. Мәчетләргә гыйлем алабыз, әлхәмдүлилләх. Исмәгыйль мәчете чынлыкта бөтен бер комплекс булып тора. Анда никах йолаларын үткәрү өчен аерым бүлмә бар. Рамазан аенда кичке аш уздыру өчен 400 кешегә исәпләнгән җәйге ашхана да булдырылган. Халык үзе менә җыелышып, берләшеп, там берничә гаиләләр берләшеп, бүген менә бу көнне без ашатабыз, икенче көнне без ашатабыз дип шул график буенча халык үзе пешереп, үзе харап, ашатып. Балага исем кушу, мәрхүмнәрне озату өчен шартлар, дини традициялар белән бәйле тормыш вакыйгаларын исәпкә алып, уйлап эшләнгән. Моңарча мәчеттә, мәчет тирәсендә менә тәрбияләп, андай юып, кафенләп, андай шартлар юк бит инде, булдырылмаган бит. Андай гомумән безнең мәчетләрдә андай практикада юк иде. Бу беренче буларак Абдулла Хатабый менә шу халыкның, шәһәрдә яшәгән халыкларның менә шу авырлыгын күреп, аларга җиңел булсын өчен дип, мәйетләрне юып, аларны кафенләп, узатырга урын шундый әзерләгән бүлмәсе дә бар. Һәм хәзерге көндә бу менә бик күренә, чөнки югары шундый күп катлы йортлар бит инде, нибас ниләр зур. Аны юарга элек өйдә юганнар инде. Ул бик алга карады һәм күп нәрсә булдырырга тырышты. Мәчеткә нигез салынганнан алга таба эшчәнлеге аның бөтен тормышы гамәленә үрелде. Үзе турында онытып, чын күңелдән башкарды. Шулай искә ала мәхәллә кешеләре Габдуллахат Мәхмүтов турында. Исмәгыйль мәчетенә нигез салучыга 51 яшь булган. Бу дөньядан киткәндә. Аллах Таала его, конечно, он туда нужен был его, в 2004 году забрал его. Каждый намаз за него дуа читаю. Я часто хожу на его могилы, дуа читаю, потому что он такой добрый человек был. Инде менә шул хәтле тырышты, әгәр дә чтоб безнең мәчет булсын, и чтоб йөри башласак, укырга йөри башладык без монда. Абдуллага иртә белән безне каршы ала торган. Менә бу мәчетнең шул хәтле күп энергиясы. Ата-аналарның, әби бабаларның сүзен зурлап, аларның сүзендә торсак, ул бәрәкәт шундый, аның нәтиҗәсе дә шундый бик яхшы була, бәрәкәтле була. Габдрауф хәзрәтне 1999 елда Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаганнан соң мәдрәсәдә уку барышын оештыру өчен Чиләбегә, Исмәгыйль мәчетенә чакыралар. Хәзер ул имам хатиб вазифасын башкара. Ә мәчетнең бар хуҗалык эше Артур Мәхмүтов җилкәсендә. Ул бабасының үтенече буенча әтисе оештырган эшне дәвам итә. Мәхәллә әгъзалары саны даими арта. Намазлар вакытында урын җитми. Бу мәсьәләне хәл итүне ул үз бурычы дип саный. Биредә җомгада гына түгел, көн сайын кешеләр күп. Кемдер намазга йөри, кемдер мәдрәсәгә дәрескә ашыга, кемдер әрвахларга дуга кылырга килә. Еш кына никахлашкан яшьләрне дә күрергә мөмкин. Монда тормыш кайный. Ә койма артында зират. Мәчетнең урнашуы да ул кешеләргә менә ахиратны хәтерләтә, ягъни безнең ике дөнья арасында урнашкан дип әйтик, шундый бер күпер кебек. 300 меңнән артык мөселман яшәгән Чиләбедә ислам яңарышыннан соң төзелгән Исмәгыйль мәчете 25 ел халыкка хезмәт итә. Бу күп вакыт түгел, әмма халкыбыз һәм динебез тарихында игелекле эшләр өчен кешеләрне берләштерүдә лаеклы үз урыны бар. Чиләбедән Гөлдар Хафизова, Татарлар. Изге Рамазан айы бара. Мөселманнар яшәгән дөньяның барлык почмакларында хәйрия кичәләр үткәрелә. Ураза тотучы мөселманнарның уртак ифтар өчен җыелышы Мөхәммәд пәйгамбәр тарафыннан салынган Аллаһка яраклы эшләрнең һәм гадәтләрнең берсе булып тора. Ифтар үткәрү дин кардәшләрен, чакырылган кунакларны берләштерә, аларга аралашу, бер-берсенә ярдәм итү шартлары тудыра ди Томск өлкәсендә мәҗлесне оештыручы Ак Җәмигъ мәчете имам хатибы. Елена Сафиуллина дәвам итәр.
Күп еллар Томск мөселманнары Рамазан айында хәләл ресторанында диндәшләре, туганнары, дуслары арасында бу изге көннәрне үткәрү турында хыялланып яшәгән. Һәм менә Аллаһ Тәгалә бу теләкләрне ишетеп, таҗик егете Парвазга аны тормышка ашырырга ярдәм итте. 2 ел дәвамында 15 төзүче бу бинада ремонт үткәрә. Зур ифтарга 15 көн кала, вакытлы туклану урыны үз ишекләрен ачып җибәрә. Всегда мечтал, чтобы открыть такое заведение. Альхамдулиллах, все по воле Аллаха. Вот так сейчас все халално, все чисто, альхамдулиллах, без спиртного. Вот людей радуем, люди мусульмане все радуются, что есть такое место. Альхамдулиллах. Быйыл мынамда яңгы зал. Шул залда узгарабыз енді. Аллах Таала бүтін роза туткан кишилердин розаларын кабыл кылсын. Esenlik, sağlık, salamatlık, hayırlı ömür versin. Allah Teala kelesi yıldagi Ramazan tağında karşılaşmamıza nasip kılsın. Bu kafe bu bizim şaharda halal. Bunda içimlik başka bolmaydı deb aytdı hoca. Bütün narsa tolku halal bolar. Şoňa göre biz de şatlandık. Şolay bizim şaharda şu restoran şolay açıldı. Томск мөселманнары 20-нче гасыр башында халык акчасына 2 искиткеч мотор мәчет төзегән. Алар кирпеч төсе буенча кызыл һәм ак дип атала. Асия ханым хәзер инде оныгы Наилә белән ак җәмәгать мәчетенә йөри. Бик шатланам, уже ничә ел безнең ак мәчеттә көндә үткәрәләр ифтар. Күп кеше ела, 250-350 кеше ела, хатыннар да бик күп, 30-ар, 40-ар кеше килә. Бар гөлдә йөритегән яшь кызлар бик күп, студентлар күп килә. Рахаттан бергә ашыйбыз, җымакта утырган кебек утырабыз. Тәләрбез тулган, тәмләләбәр. Аннан соң бергә таравих намазын укыйбыз. Безнең мәчеттә инде елда хәзер укыйлар кергән. Азар гына бер айда шул кырганны укып бетерәләр. Алла Тәгалә әйткән, укыган кешегә бер савап, килеп тыңлаган кешегә 1000 савап. Бу ханымнар Абатай авылыннан. Менә мондай зур ифтарлар инде, конечно, кеше өчен, безнең өчен инде бик күңелле, бик бәйрәм сымаграк була инде ул. Просто ана ашап кую түгел. Без инде монда үзебезне кунак итеп туябыз. Рахаттанып утырабыз менә. Кеше күрәбез, матурлыкларын күрәбез. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Зур ифтарда илебезнең төрле якларыннан килеп яуышта татарлар җирендә төзелгән Томскны үз ватаннарында яратып яши торган Урта Азия, Кавказ республикаларыннан килгән мөселманнар бүген бу бер тату яшәгән, дин кардәшләрен берләштергән зур гаилә. Алар бергәләп оештырган барлык чараларда өлкә шәһәр хакимияте вәкилләре даими катнаша. Ислам учит добру, честности, открытости, откровенности, взаимопомощи. И какие-то моменты, которые исповедует ислам, можно легко экстраполировать и нужно экстраполировать на служение народу и государству. Хочу выполнить поручение Мансура Юсупова, руководителя межрегиональной общественной организации Национальный комитет общественного контроля, и вручить Нурулли Хазрату медаль, которая называется «1100 лет принятия ислама в Волжской Булгарии». Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар. Безнең телебез бар, безнең динебез бар. Тел һәм дин, алар берсе белән берсе якын. Алар кояш белән ай кебек. Дин аркасында татар теле үсте, татар теле аркасында милләт үсте, милләт аркасында безнең галимнәребез бөтен дөньяга дан булдылар. Hörmətli tamaşaçılarımız, siz Tatarlar tapşırığını qarıysınız proqramımızın ikinci өлüşündə. Tatar tili oxutuşusu Məryəm Arslanovaның dəris mizgilləri. Мен менә конкурсларда булып кайтсам, коллегаларның эшләрен күреп кайтсам, үземнең эшемне күрсәтсәм, миңа бер 5 елларга куәтләнеп эшләргә хәл кешкерә. Төмән шәһәрендә татар тили oxutuşusu Хәлидә Кирамова. Юлымда гел яхшы үрнәк аларлык укытучылар булды.
Удмуртия мәктәпләрендә фән буларак удмурт, татар, мари телләре укытыла. Ел сайын иң яхшы ана теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесе уза. Аның беренче турында иң күп бал җыеп, Төбәгара этапка үтүчеләр арасында милләттәшебез Мәрьям Яхья кызы Арсланова да бар иде. Ул Юкамин районы Починки авылы мәктәбендә татар теле укыта. Бәйге кысаларында ачык дәресне Мәрьям Яхья кызы Ижауның Хөсәйн Фәйзханов лицей укучылары белән уздырды. Дәрес мизгелләре һәм бәйге турында тулырак үз хәбәрчеләребез җибәргән сюжетта. Укытучы да ят, аңа өстәп кунаклар утыра. Хөсәйн Фәйзханов исемендәге лицей укучылары бераз югалып та калганнар кебек. Әмма алар түгел, бу дәрестә Мәрьям Яхья кызы Арсланова сынала. Балаларны темага алып кирип китә алырмы? Алар актив кушылырлармы? Иң яхшы ана теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесе комиссиясе шуңа бәя бирә. Беренче турга Мәрьям үз укучылары белән узган дәрес видеоязмасын җибәргән. Ул Юкамин районы Починки гомум белем мәктәбендә татар телен укыта. Тирә-як авыллардан йөрүче татар, удмурт, рус балаларының барысы да татар телен өйрәнә. Алар 33. Өйрәнәләр икән, димәк, Мәрьям апалары кызыксындыра белә. Аның дәресләре үзенчәлекле. Ижау балалары да чит ят өлкәннәр утыруын да оныттылар. Алар каршында бары Мәрьям апалары калды. Дәрес темасы тәмам бөтереп алды үзләрен. Ачык дәрес темасы уку язу балалар эше. Әле узган гасырларда ук Мәҗит Гафури бер шигырендә шулай яза. Ерак һәм язгы юл өзеклеге дип тормаган Мәрьям Арсланова үз мәктәпләре музееннан экспонатлар алып килгән. Узган гасырларда шундый букча белән мәктәпкә йөргәннәр, эшеннән берсе кызыклы уку кирәк-яраклары чыга тора. Әби бабалары алар белән белем истәгән. Җиңел булганмы, бүгенге балалар шуны сынап карый. Мәрьям башта кас каурый тарата. Язу караларын корымнан һәм шөгендер суыннан үзе ясаган. Каләмнәр кыштырдый, балалар тырыша. Комиссия әгъзалары йөзендә дә сынау кызыксыну белән алышына. Урок очень понравился, дети были заинтересованы. Использовался очень активно деятельностный подход. Школьники были увлечены. И самое главное, что именно в процессе деятельности, в процессе организации учителем творческой работы ученики прочувствовали всю ту культуру, которая несет предметы быта. С одной стороны, но и с другой стороны, посредством языка окунулись в прошлое. Язу карасын гына түгел, иске газеталардан дәфтәрләр дә үзләренә төпләргә туры килгән. Ничек кенә кыен булмасын, әби бабаларыбыз белемгә омтылганнар һәм шул рәвешле туган телебезне дә саклап калганнар ди Мәрьям апалары балаларга. Починки мәктәбендә үз музейлары бар. Андагы экспонатларда Юкамин районы мәгарифе тарихы дисәң дә була. Язу карасы, букча, каләм. Балалар бу көнне никадәр яңа сүз ишеттеләр. Хәер, алар балалар өчен генә яңа. Әби бабалар телендә булып, кулланыштан төшеп баручы сүзләр. Телебез байлыгын тәшкил итүче сүзләр. Ул байлыкны без сакларга тиеш ди Мәрьям Арсланова укучыларга. Дәрес барышында тәмам үз булып беттеләр. Әйткәнемчә, Мәрьям кызыксындыра белә шул. Куркуан нәрсәдә генә башка балалар, бу башка мәктәптәге балалар ничек микән менә укытучы итеп карарлар микән, тыңларлар микән, бөтен анда гына курку иде. Булдырдылар, эшләделәр. Сигенәм. Мен менә конкурсларда булып кайтсам, коллегаларның эшләрен күреп кайтсам, үземнең эшемне күрсәтсәм, миңа бер 5 елларга куәтләнеп эшләргә хәл кешкерә. Менә кайберләр бу мондый конкурсларга барырга теләмиләр, авырсыналар да, ә миңа нинди авыр булмаса да, эшемә бик ярдәм була инде бу, бик яхшы ярдәм. Китаплардан укып, интернеттан алып кына укып булмый, менә кеше белән сөйләшсән, аралашсаң, кеше ничек эшләй икән, мин нәрсәләр эшләсе икән, әйбәтрәк безнең татар телене өйрәнеп барсыннар бу балалар дип, менә бу өчен бу конкурслар бик яхшы эш. Монда бик тәҗрибә белән менә кеше уртаклаша, алып кайтасың инде бөтен сандык идеяларын. Мәрьям өчен бу беренче бәйге түгел. Узган ел иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бөтен Россия бәйгесендә милли традицияләрне саклаучы номинациясендә җиңгән иде. Идеяларга килгәндә үзенеке дә ташып тора. Җанисәп нәтиҗәләреннән соң уйланып кына калмаган. Укучылары белән тирә-як авылларда күпме татар яши, күпмесе үз телендә сөйләшә, күпмесе сөйләшмәй, шуларны үзләре ачыклап нәтиҗә ясаганнар.
Туган тел дәрестә генә түгел, өйдә дә, урамда да кулланышта булырга тиеш ди Мәрьям. Шуңа да ул укучыларын дәрестән тыш шөгыльләргә тарта. Бәйгегә килгәндә, бу дәрес региональ этапның бер өлеше иде. Беренче урынны алган укытучы иң яхшы ана теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесенең илкүләм финалына уза. Ул исә апрель уртасында билгеле булачак. Ижаудан Нәзир Нығманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Укытучы табигатьтән бирелгән сәләт. Татар теленә һәм халкына булган мәхәббәт Халидә Кирамова өчен яшәү мәгънәсе. Ә уңышларын күреп аңа бәя бирү фәннә булган мәхәббәтен арттыра гына. Халидә ханымда укыган һәр укучы татарча камил сөйләшә башлый. Аның дәресләрендә башка милләт балалары да белем ала. Россиянең иң яхшы татар теле укытучысы хакында аның укучыларының берсе Диана Бикмуллина хәбәр итәр. Тамчылар түгел, а хәрефе татар телендә алыштырып, тамчылар, тамалар. Тамчылар, тамалар, тамчылар. Халидә Кирамовага булачак һөнәрен сайлап алырга туры килми. Аның киләчәгән укытучылар гаиләсендә дөньяга килүе билгеле. Гомумән минем юлымда гел яхшы үрнәк алырлык укытучылар булды. Инде 21 ел Халидә Кирамова Кырынкүлнең 52-нче мәктәп укучыларында татар теленә мәхәббәт тәрбияли. Шул вакыт эчендә мөгаллимә туган телдә иркен сөйләшүче йөзләгән укучыны укытып чыгара. Раньше я и понимала татарский язык, но слова выговорить не могла. И когда мы стали с Фаридой Хульдуловной изучать татарский язык, то я начала разговаривать на нем. Мы начали учить стихи, петь песни на татарском языке. Халидә Кирамованың укучылары татар теле буенча төрле бәйгеләрдә һәм олимпиадаларда мәктәпләрнең һәм өлкәнең исемен яклый. Ел саен алар призлы урыннар ала, бөтен Россия һәм халыкара дәрәҗәләрдә җиңүче була. 15 апрельдә карусель дружбы дип атала, дуслык карусель дип атала. Этноста 15 чыгыш ясыйбыз. 5 класста алган балаларымның аннан соң сәләтле балаларны сайлап алып, шундый балалар белән аерым түгәрәкләр оештырам. Шул түгәрәкләрдә, шулай классларда аерым биремнәр әзерләп, олимпиадага әзерләнәбез. 52-нче мәктәптә төрле милләт вәкилләре белем ала. Халидә ханым һәр укучыга якынлашу өчен дәресләрен 2 телдә алып бара. Балаларда татар теленә кызыксыну уяту максатыннан укытучы татар мультфильмнарын карау, җырлар җырлау һәм шигырьләр уку алымнарын куллана. На уроках татарского языка мы читаем книги, пишем тексты, смотрим всякие познавательные мультфильмы на татарском. Халидә Кирамова төрле һөнәри осталык бәйгеләрендә катнаша. Аның күпсанлы бүләкләре дә бар. Ә быелгы февраль аенда Халидә ханым бөтен Россия бәйгесендә иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы исеменә лаек була. Әлбәттә, шушы бөтен Россия күләмендә шундый зур дәрәҗәле бәйгедә катнашу һәм шундый югары урын алу, ул минем өчен бик зур җаваплылык. Яңадан җиң сызганып, тырышып, халкым туган телебез өчен эшләргә яңадан тәргич булып тора, мотивация бирә. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Бүгенгә әзерләнгән сюжетларыбыз шулар иде, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт вәкилләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата шиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле бердәм халык. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Сау булыгыз.